Җырчы Җәкәү. Әби үгете. Син, улым, кай урынга барганыңны безгә әйтеп китмисең. Ашар-эчәр вакытка өйгә кайтып җитмисең. Келәгендә чәй эчтең дә өйдән чыгып киттең. Кичке ашны ашарга көчкә кайтып җиттең. Бүген тагы җылдый көнне урамда йөреп уздырдың. Ары барып, бире барып, чабатаңны туздырдың. Син, балам, болай булсаң, бабаң җортын җабарсың. Әзер малны тараткачтын үзең каян табарсың? Эй, эй, балалар, ишти генә белмисез. Урамга чыгып китсәгез, караңгысыз кермисез. Иртәгә тагы чыгарсың да, кичсез кайтып кермәссең. Болай булсаң, син, балам, тормыш хәлен белмәссең. Иптәшләрең келәгән дә, иртүк эшкә киттеләр. Ашар-эчәр вакытка өйгә кайтып җиттеләр. Иртәгә дә җылдай көнне түшләрен киреп жатмаслар. Кирәк җиргә тотарга чыгарып азык сатмаслар. Алар көн дә әз булса да кирәк турга табалар. Эштән кайткач иркенләп теләгән ашын кабалар. Сез әле барыгыз да әзерне көтеп жатасыз. Имана бирер вакыт җиткәч чыгарып азык сатасыз. Болай булса безнең җорт алга таба бармас. Келәтегездә беткәч берәү дә кертеп салмас. Минем әйткән сүземә колагыгызны салмыйсыз. Җокыгыз туеп җитмичә, кушкан җиргә бармыйсыз. Без алай җәш чагында вакытсыз бәйрәм итмәдек. Олылар ирек итмичә теләгән җиргә китмәдек. Син әле хәзердән үк сораусыз нисез йөрисең. Өзрек башыңа бәргәч тә, җәш бозау күк мөгерисең. Шулай әзрәк йомшатмасаң, сиңа үгет кермәс. Әзрәк кенә сискәтмәсәң, башыңа акыл сеңмәс. Син югыйсә соңыннан эш рәтен белмәссең. Бабаң белән без үлгәч, өйгә кайтып кермәссең. Болай булсаң, син, балам, җортны кырып кабарсың. Тапкан малны тараткачтын, үзең каян табарсың?